Нил Бергер фильмі. Рольлерде Брэдли Купер, Эбби Корниш һәм Роберт Де Ниро. Күрәсең, кайбер нәрсәне дөрес исәпләмәдем. Эдди, син анда икәнен беләм. Ни өчен нәкъ менә иң акылсыз хыялларың тормышка аша башлагач кына Рөхсәт коды дөрес түгел. кемдер сыртыңа пычак төртергә тели. Рөхсәт коды дөрес түгел. Ярар. Мин сезгә моны әйтәм. Алар мине тота алмас. Күршем зарланыр өчен ишеген ачкандыр. Хәзер синең чираты, Эдди. Без керәбез. 4 санлы IQ-га ия булсам да, мин кайдадыр ялгыштым. Тик котышкыч түгел. Мин бөтен дөньяга йогынты ясый алыр идем. Ләкин хәзер бердән-бер йогынты ясый алган нәрсәм ул тротуар иде. Шиксезле.